Север урман янгыннарын сөндіру үзәге 6 яңа Ми-8 вертолетін ала. Татарстанда әлігі хава судныларын Қазан вертолетлар заводында ясыйлар. Яңа техника жер техникасы белән үтә алмаслык кыйын участокларда янгыннарны ачыклап, сөндіру бурычларына тулысынча туры килә. Бу модельләрнең уникальлыгы нәрсәдә? Хәбәрчебез кызыксынды. Яңа Ми-8 вертолеты Север үзәгенә очыш ясый. Россия президенты йөкләмәсе буенча Байкал, Сибир һәм Ерак Көнчыгыш урманнарын янгыннардан саклау өчен Север төбәк ара урман янгыннары үзәге булдырылды. Татарстанда җитештерелгән һава машиналарына кизү тору бурычы йөкләнде. Вертолетлар кайнар нокталарда кизү торса, төп урнашу урыннары Красноярский краенда була. Бу машиналарга температураның кискен күтәрелүе яки төшүе куркыныч түгел. Алар 50 градус җылылыктан 50 градус салкынга кадәр чыдамлы. Бу урман янгыннарын сөндергәндә аеруча мөһим. Ерак очышлар өстәмә ягулык баклары ярдәмендә ясала. Эчендә су сиптергеч җайланма, шактый йөк күтәрә, мобильлеге белән аерылып тора. Например, несколько, 2-3 дерева стоят, которые мешают подсесть вертолету. Урнашу өчен гадәттә агачлар күп булмаган участокларны сайлыйлар. Беренче төп агач кымачыласа, аларны берничә минут эчендә кисәләр. Ми-8 МТВ-1 моделе Казан вертолет заводында җыелган. Яңа техника авиалесохрана өчен махсус әзерләнгән. Бу Ирактагы урман массивларында янгыннарны ачыклап, сөндерү буенча бурычларга тулысынча туры килә. Силовые установки, которые могут работать в разных температурных режимах. Киш җайланмалары төрле температурада һәм төрле вакытта эшләргә мөмкинлек бирә. Бу модель безнең бурычларга югары дәрәҗәдә җавап бирә. Север үзәгенең һава паркы 2 вертолет белән тулыланды. Контракт буенча тагын 4 машина киләсе елда җибәрелә. Моны икенче кварталда гамәлгә ашырга ниятлиләр. Һава техникасы Сибир һәм Ерак Көнчыгыш урманнарында киренке җәйге чорга алдан ук әзер булып торырга тиеш. Фарис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Линар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.